янәти синең, яш чагыңна искә алам мин. Күңел миңа бирелгәнгә, җырларымны көйгә салам мин. Җырларымны көйгә салам мин. Гармуныңны көндә суза идең, үтмиде бәйрәм җырмаңсыз. Синнән күчкән моңым күңелемдә, җырланмаган җырым минем син. Әйбәт иде синең күңелеңдә, җыр сөйгәнгә шундый булган ул. Йөрәк моңа яши миндә һаман, гармон моңа минем туры юл. Гармон моңа минем туры юл. Яшьлек ялаша, кызым диеп миңа дәшәрсең. Сузар идем үзем, булса әгәр гармоным янымда. Гармон тоткан әти күз алдымда, бер көй булып туа һәр таңда. Авыл көе сузар идем үзем, булса гармоным янымда. Гармон тоткан әти күз алдымда, бер көй булып туа һәр таңда. Гармон тоткан әти күз алдымда, бер көй булып туа һәр таңда. Бер көй булып туа һәр таңда. Хөрмәтле тыңлаучыларым, минем каршыда Альмира апа Гыйльмутдинова. Ул Балык Бистәсе районының Сабакаева авылында гомер кичерә. Менә сезнең башкаруда җырны ишетеп, минем тыңлаучыларым сезнең белән якыннан таныштырырга дип сорадылар. Сөйләгез әле үзегез турында. Ни өчен сез зур сәхнәдә түгел? Мин тумышым белән Яшелүзән районы Урсбага авылыннан. Хәзерге вакытта Балык Бистәсе Казаклар авылында яшим. Яшәп, халыкка хезмәт итәм. Мин зур сәхнәдә түгел, мин үзем өчен җырларга яратам. Кичкенәдән үк 7 яшьтә инде мин сәхнәгә чыккан кеше. Бик күп концертлар да катнашкан идем. Әле хәзер дә концертларда катнашып йөрим. Мин халык өчен җырларга яратам. Үзем өчен халык өчен җырларга яратам. Тавышымны Флер Сулаймановага ашаган диләр. Ул тавыш миңа әти-әниемнән килгән тавыш. Безнең олапабыз, Алсу апабыз. Хәзер инде ул мәрхүмә. Ул кичкенәдән үк ул җырлый иде. Мин аның җырлаганына ул Альфия Заловага ошаган иде.
Тавышы Әлфия Залованың кішкеле идем. Аның жырлаганына мен бик сокланып карап тора идем кичкенә чагымнан ул инде. Бу жырлавым минем әнимнән, әтидән күчкән тавыш. Мин аны шулай дип тоям инде, шулай дип тоям. Чөнки әнием белән әтием гомер буе бик матур җырладылар. Әйтәләр, сезнең бик нык эшерче буласыгыз килгән, ләкин әниегез каршы килгән дип. Дөресме ул? Әйе, мин театральный училищега керергә дип
Онны бетергәчтен театральный училищега бик керәсем килгән иде, әни миңа рөхсәт бирмәде. Ни өчен? Балам, артист тормышы эт тормышы ул диде. Артист халкы бәхетле булмый ул диде. Менә мин шуннан канатларым сынган шикелле булды да инде мин инде бүтән юл буенча киттем. Үкенмисезме? Үкенмим, язмышым шундый булгандыр инде. Ә сез хәзер кем булып эшлисез? Нинди һөнәр сайладыгыз? Мин хәзер инде лаеклы ялда. Мин халыкка хезмәт итәм дип әйттем бит инде. Мин халык өчен хезмәт итәм, пироглар пешерәм. Пироглар дигәндә урысча мин ләвеш пешерәм. Безнең Урысбага авылында Яшелүзәндә ләвеш дип дә сөйлиләр. Ләвешләр, тортлар, кабартмалар, кеше заказ, нәрсәгә заказ бирә, барсында бавырсаклар, чәчәкләр, кош телләре, тортлар ясыйм инде. Сезнең авылны талантларга бай диләр. Сездә җырчылар да күп, гармун осталары да күп диләр. Әйе, бездә гармончылар, семьялары белән гармончылар бар. Менә гармончыларны әйтеп үтәсем килә, Шарапов Рөстәм белән Зөһрә, аларның семьялары белән, алар бик талантлы кешеләр. Семьялары белән бөтен балалары да җырлый, үзләре дә бик матур җырлыйлар. Бөтен баянда, гармонда, гитарда алар бик оста уйныйлар. Гаилә тормышыгыз турында сөйләгез әле. Ирегез кем, балаларыгыз кем? Иптәшем- Бәлки алар җырчы булып киткәннәрдер. Юк, иптәшем минем, алар берсе дә җырчы түгел. Иптәшем минем Дамир исемле, хәзерге вакытта ул да лаеклы ялда. 2 бала без бар безнең семьябызда, кыз белән малай. Хәзер инде 4 оныгыбыз бар. Оныкчыклар үстерәбез. Ләкин алар җырга хис түгел. Андый талант юк аларда. Әгәр дә сезне хәзер зур сәхнәгә чакырсалар, риза булыр идегезме? Юктыр инде. Хәзер инде гомер узган, алай итеп сәхнәләргә чыгып җырлыйсым килми. Нинди репертуар сезнең, нинди җырлар сайлыйсыз? Әзер җырлар да бар, минем бар дискым, 13 җырым бар, анда 4 җыр, өр-яңа җырлар язылган анда. Минем композиторым Ришат Шайхетдинов, без аның белән бик күп җыллар хезмәт итеп алдык бергә. Аның сүзләре, кайбер җырларның мин үземнең язылган 2 җырым бар, шигырен язган җырым бар. Композиторым Ришат Шайхетдинов. Элекке җырлар ошый миңа, спектакльдәге җырлар бик ошый. Кар казлары артыннан, араларда еллар киртәләр, мәтрүшкәләр. Менә ул җырлар барсы да, зәңгәр кыңгыраулар, ул җырлар менә ничектер яшьлек чагындагы җырланылган, тыңланылган, спектакльләр каралган менә шул җырлар, алар гомер буе истә кала инде. Seni күрермен дип,
бетер моның азабы. Her mizgülüm sina talapana, süyülerim minem taşkan saman, sağanudan tıra yalkanım. Sine күрергә дип башлаганда, ничек бетер моның азабы. Әйтче иркәм, ничек уйлыйсың син, ничек бетер моның азабы. Сине күрергә дип ашыгамын. Киләчәктә дә шулай безне шатландырып яшәгез һәм яңа җырларыгыз дөньяга тулсын. Амин, амин, рәхмәт яусын. Дөньяларыбыз тыныч булсын, якыннарыбыз һәр вакытта яныбызда булсын. Шулай итеп, иҗат чишмәбез саетмасын.